الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмд ва сәнәгә галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы ва тәрбиячесе Аллаһ кына лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк ва Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе ва пәйгамбәре. 919 елны Идел буе Болгар дәүләтенең патшасы ханы Алмушхан Багдад хәлифәсенә үзенең йомышлары белән кеше җибәрә. Үз теләкләре ва йомышлары белән. Ва шушы теләкләрнең арасында берсе Багдад хәлифәсеннән Идел буе Болгар дәүләтенә ислам динен өйрәтергә берәр кеше җибәрсеннәр дип сорый. 921 елны бу делегация Багдад хәлифәтенә килеп җитә ва шуннан инде 922 елны Багдад хәлифәсенең илчесе Ибн Фадлан һәм аның делегациясе килеп җитә Идел буе Болгар дәүләтенә. Волжская Болгарияга килеп җитәләр 922 елның язында. Һәм шушы вакытта җәмәгать шушы елны безнең халкыбызның, татар халкыбызның киләсе 100 мең еллыкка тормышын бөтенләй икенче юл белән алып баручы вакыйга була. Нинди вакыйга ул? Халыкның тәңрелектән, путларга табынудан баш тартып, галәмнәрнең Раббысы бер Аллаһка гына иман китереп ислам диненә килүләре, мөселман булулары була шушы 922 елны җәмәгать. Һәм шушы вакыйгага инде быел 1100 ел узды. Һәм шушы 1100 ел дәвамында без татарлар үзебезне татар дигәндә шул вакытта мөселман дип әйтә идек. Һәм халык арада татар дигәндә шул ук вакытта аның дине мөселман дип күз алдына килә иде. Һәм нинди генә вакыйгалар булмасын, шушы 1100 ел эчендә Казан ханлыгының бетеп, инде көчләп чукындырулар булсынмы, яисә советлар чорында манараларның кисеп динне бетерүгә тырышулары булсынмы, татар халкы һәр вакыт динем ислам дип борчылды һәм динне сакларга тырышты җәмәгать. Һәм шушында нәрсәсе җәмәгать гаҗәеп, бу вакыйгалар турында уйланганда 1100 ел элек берничә кеше киләчәк
100-дән, 1000-дән артык елга целый бер өммәтнең, милләтнең тормышын үзгәртүгә сәбәпче булулары бер хадисне искә төшерә. Нинди хадис ул? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Абу Хурайра радиллаһу анһу бу хадисне китерә. Ман да'a ила худа كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Кем башка кешене туры юлга, изгелеккә өндәсә һәм чакырса, бу өйрәтүчегә, эшләгән кешегә булган кебек әҗир савап булыр ди. Кем берәр кешене яхшы гадәткә, яхшы гамәлгә, изгелеккә, туры юлда чакыра икән, шул кеше эшләгән кебек өндәүчегә дә әҗир савап язылыр диде. Ва икенче хадистә Абу Мас'уд аль-Ансари китерә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Ман далла аля хайрин фалаху мислу аҗри фа'илихи." Кем яхшы гамәлгә күрсәтә, өйрәтә икән, аңа эшләгән кебек, эшләүчегә булган кебек савап язылыр ди. Бу ике хадисне дә Имам Муслим җыентыгында китерелә, сахих хадислар. Ва бу хадистан без нәрсә аңлыйбыз, җәмәгать? Һәм галимнәр моны ничек аңлата? Әгәр дә син кемнедер, кемнеңдер туры юлга басуына, дингә килүенә сәбәпче булсаң, аның ниндидер изге гамәл кылуына сәбәпче булсаң, яхшылыкка өйрәтсәң, ул кеше бу изгелекне эшләгән сайын сиңа да савап языла бара. Әгәр дә ул кеше үзе шушы әйберне башка кешегә өйрәтсә, аңа өйрәткән өчен языла, һәм сиңа аны өйрәткән өчен тагын әҗир савап языла. Һәм шулай, җәмәгать, бу өзлексез, туктаусыз яхшылыкка өйрәтсәң, сиңа савабы килеп тора. Ва бу савап кешенең үлеме белән генә дә тукталмый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза мата ибну Адама инқата'a амалуху." Кеше үлгәч, аның гамәлләре туктый, эше бетә, илля мин салас, 3 әйбер генә туктамый, һаман савабы килә бара үлгәннән соң. Садака җария, дәвамлы садака, кешеләргә файда китерә торган садака, һаман да үлгәннән соң да мәчет салып булсынмы, мәдрәсә салып булсынмы, кыю казы булсынмы, юл җәю булсынмы, алар һәр вакыт кешегә дәвамлы рәвештә файда китерә икән, кеше үлгәннән соң да савабы языла бара шушы гамәлне эшләгән кешегә. Әу илмин юнтафау биһи, яисә файдалы гыйлеме, кемнедер ул яхшылыкка өйрәткән, гыйлем ирештергән, шушы кеше гыйлемне кулланган сайын өйрәтүчегә савабы язылып бара, хәтта ул кабердә ятканда да. Ва өченчесе, аның өчен дуга кылучы изге баласы, балаңны, оныкларыңны өйрәттең хәерле дугага, син үлгәннән соң да синең өчен дуга кылган сайын сиңа әҗир савап язылып бара. Һәм менә бу хадисләр турында уйлангач, җәмәгать, ва менә бу безнең халкыбызда, милләтебездә булган тарихи вакыйга белән икесен бергә чагыштырсак әйтеп була. Менә шушы 1100 ел дәврендә ничә меңләгән, миллионлаган халык татар дип, мин үзем мөселман дип танып, Аллаһка гыйбадәт кылып, намазын укып, уразасын тотып, изгелек эшләгән сайын шушы милләтебезнең дингә килүенең башында торучы кешеләргә, Алмушхан булсынмы, Ибн Фадлан, аларның тирәсендә булган шәхесләр, ярдәмчеләре, шуларга 1100 ел дәврендә савап язылып бара, җәмәгать, һәрберебез өчен. Бу гаҗәеп. Бундый Аллаһ Тәгаләнең фазиләте, мәгъфирәте, рәхмәте ул безнең өммәтебезгә күрсәткән. Шушыны бу хадисләр безгә күрсәтә, Аллаһ Тәгаләнең безгә изгелек кылу юлларын ничек җиңел иткәнлеген. Кеше хәтта үзе эшләмәскә дә мөмкин кайбер гамәлләрне.
Әмма ләкин ул аны өйрәтсә, һәм ул өйрәткән кеше бу гамәлне эшләп барса, сиңа савап язылып бара. Садака кайдыр салырга кирәк. Аллаһ юлында үзеңнең акчаң юк. Барасың берәр акчалы танышыңа әйтәсең, "Кара әле, мәчет салабыз бит, акча сал әле" дип. Ул кеше мәчеткә акча сала, син дә мәчет төзелешенә акча салган кебек булачаксың, җәмәгать. Үзең дингә килдең, Аллаһ Тәгалә күңелеңне ачты туры юлга, башкаларны да өндәргә чакырырга кирәк шушы туры юлга. Туганнарыбызны, тормыш иптәш, балалар, дуслар, кардәшләр, әгәр дә үзеңнең гыйлемең җитми дип әйтәсең, тел байлыгың, хикмәтең җитми, ул вакытта бу туганнарың, дусларың өеңдә җый берәр мәҗлескә, мәчеттән гыйлем әһлен чакыр да бу мәчет әһле гыйлем дәгъват кылган саен, сиңа да әҗр савап языла бара шушы дәгъват кылган кебек. Карагыз, җәмәгать. Аллаһ субхана ва тааля безгә җиңел әйтте. Аның мәгъфиратына, рәхмәтенә ирешү юлларын ачты безгә. Үзебезне хәтта кеше бөтен әйберне үзе булдыра алмый. Аллаһ субхана ва тааля аны белә. Әмма ләкин булдыра алмаган әйберләр өчен дә савапка ирешергә була. Ничек? Башкаларны өндәргә, башкаларны өйрәтергә, башкаларны эшләттерергә. Һәм алар эшләгән саен сиңа да савап язылып бара. Шуңа да җәмәгать, Аллаһ субхана ва тааля безгә Куръанда әйтте: "Ва та'авану 'алал бирри ват тaqва." Бер-берләрегезне тәкъвалыкка һәм изгелеккә чакырыгыз, өндәгез ди. Ва мөселман кеше ул динне өйрәнә һәм шуның белән үзендә генә тотмый, алган гыйлемен үз эчендә генә калдырырга тиеш түгел, башкаларга да ирештерергә кирәк. Башларга кирәк үз якыннарыңнан. Син балаңны, оныгыңны бисмиллаһ дип ашарга гына өйрәтсәң дә, балаң һәр ашарга утырган саен бисмиллаһ дип әйтеп башласа, сиңа һәр вакыт савап язылып бара, җәмәгать. Ул бала үз баласын өйрәтсә, сиңа икеләтә язылып бара, һәм шулай ул туктамый. Менә Аллаһның рәхмәте, җәмәгать. Менә Аллаһ субханаһу ва тааляның безгә биргән фазилаты, аны кулланмый калырга кирәк түгел. Әмма ләкин шайтан әлбәттә куркыта. Тыңламаслар, ишетмәсләр, уялдырта, нәрсә әйтерләр, көлелерләр ди. Менә шушы вәсвәсәләргә бирелмәскә кирәк, җәмәгать. Аллаһ субхана ва тааля безне монда китерде, безне мөселманнардан кылды. Без бу динне башкаларга таратырга тиешбез. Алган әхлак, әдәпләребезне башкаларга өйрәтергә һәм башларга үзебезнең якын кешеләребездән кирәк. Һәм эшләгән саен, өйрәткән саен үзебезгә дә савап язылып бара бит, җәмәгать. Ләкин бу хадисның, җәмәгать, дәвамы бар. Бу хадисның дәвамы бар, һәм аның дәвамы киресен аңлата. Нәрсә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ман да'a ила далалатин кана алейхи минал ithmi мислу аthami man tabi'ahu ла янқусу залика мин аthамихим шай'a." Ничек кемнедер яхшылыкка өйрәтсә, аңа савабы языла яхшылыкны эшләгән кебек. Шулай ук әгәр дә кемдер башка кешене начарлыкка өйрәтсә, шул кеше начарлык эшләгән саен өйрәтүчегә дә бу гөнаһны эшләгән кебек гөнаһ языла бара ди. Шулай, җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля шундый кагыйдә куйды бу дөньяда. Яхшылыкка өйрәтәсең икән, өйрәткән кешеләр яхшылыкны эшләгән саен сиңа савабы бара. Начарлыкка, гөнаһка, бузыклыкка, адашуга китерәсең икән, өйрәтәсең икән, ул кешеләр бузыклыкны, гөнаһны эшләгән саен сиңа да сәбәпче булган өчен, өйрәткән өчен сиңа да гөнаһсы языла бара. Балаңны өйрәтергә мөмкинсең, бисмиллаһ дип ашар алдыннан әйтергә. Аллаһ Тәгаләне зикр сүзләрен әйтергә, алхамдулилlah, субханаллах дип әйтергә өйрәтергә мөмкинсең. Яисә балаң синнән теләсә нинди бозык сүз ишетеп, аны теленә юктырса, һәм шушы сүзләрне әйтеп йөрсә, син җаваплы буласың һәм син гөнаһлы буласың. Балаңны
якыннарыңны яхшылыкка өйрәтсәң савап булыр, начарлыкка начар гадәт ул синнән алып өйрәнсә җәмәгать. Әти әнисенә карата, карый син ничек әти әнинең белән мөнәсәбәттә. Әгәр дә син үз әти әнинеңә начар мөнәсәбәттә икәнеңне күреп, ул да шуны ала икән, сиңа да гөнаһысы бара. Синең үз хатыныңа нинди мөнәсәбәттә яшә зулым кылуыңны күреп, ир балаң өйрәнеп шуны үскәчтән үз хатынына шулай ук зулым кыла икән, сиңа да гөнаһысы була. Менә җәмәгать ничек? Бу бик куркыныч. Һәм менә монда мисал Кабил, Адам алейхиссаламның ике улының берсе. Кабил үтерә үз абыйсы Хабилне беренче буларак кеше тарихында үтерүче була. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дигәнең турында Абдулла ибн Мас'уд китабы бу хадисне Имам Муслим җыентыгында ла туqtalu nafsun zulman illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu kana awwal man sanna al-qatla. Kim gene haqsız үтерелмәсен Adamның улына Кабилгә шушы үтерүченең гөнаһысы барыр ди. Ни өчен? Чөнки ул беренче буларак кешеләрне үтерүгә өйрәтте. Менә шулай җәмәгать. Әгәр дә начарлык эшләүчегә сәбәпче булсаң, сиңа гөнаһысы языла бара. Бу Аллаһ субханаһу ва тааляның бу дөньяда кылган кагыйдәсе. Бер яктан, әлхәмдүлилләh, бик зур фазилат мөмкинчелек башкаларны өйрәтергә яхшылыкка. Чөнки алар яхшылыкны эшләгән саен сиңа савап бара. Ә инде икенче яктан бу бик зур кисәтү. Әгәр дә начарлыкка өйрәтсәң, сиңа да гөнаһысы бара. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أي جماعات عند bir yaqtan biz aytdik, izgilikka öyrətүчеләргә савабы бар. Әмма ләкин әлбәттә безгә шушы изгилекне ирештерүчеләр өчен без бер дә дугадан онытмаска кирәк. Үзебезнең якын әби бабаларыбыз ничек алар безне өйрәттеләр? Күбебезне дип уйлыйм, беренче дугаларыбызга шушы ашар алдыннан бисмилла әйтергә өйрәттеләр. Әмма ләкин аларга кадәр онытмыйк, менә шушы безнең әби бабаларыбызны, кайсылар безнең диннәребезне саклап килде. Шушы безнең өммәтебезнең, татар халкының дингә килүенә гомумән сәбәпче булучыларны да онытмыйк җәмәгать. Кемдер инде әйтер, юк, мин инде үзем дингә килдем. Әмма ләкин җәмәгать без күбебез татар һәм без мөселман дип үзебезне тумыштан дип йөртә идек. Әгәр дә без башка милләттә, башка урында туган булсак, без тумыштан шул дин белән кызыксыныр идектер, бәлки җәмәгать без белмибез шулай. Әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте безгә киң. Без тудык мөселман дип санаган үзен өммәттә, милләттә. Шуңа да Аллаһ Тәгаләгә шөкерле булырга кирәк. Һәм безнең шушы дингә, шушы юлга басуыбызга сәбәпче булган кешеләрне дә дугадан онытмаска кирәк, һичшиксез җәмәгать. Инна Аллаһа ва малаикатаху юсаллуна аля нәби, я әйюһәлләзина Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу